Хәзер парламент хәбәрләре. Алар белән сезне минем коллегам Гөлназ Ибраһимова таныштырыр. Эфирда парламент хәбәрләре. Исәнмесез? Дәүләт Советында Татарстан Яңа гасыр хәрәкәте югары советының һәм шулук исемдәге депутатлар төркеменең уртак утырышы булды. Бөек Ватан сугышы вакытында Татарстан яшьләренең хезмәт батырлыгы турында фикер алыштылар. Зур предприятиеләр җитәкчеләре, парламентарийлар яшьләренең тылда ничек эшләүләрен искә төшерде. Яшь буын белән патриотик эш алып бару мисалларына тукталдылар. Тарихи фактлар сугыш чорында нәтиҗәле эшләгән предприятиеләр стендларында чагыла. Нәкъ менә биредә танылган П-2 һәм П-8 маркалы хәрби самолетлар җыйганнар. Кайбер көннәрдә унлап самолетны фронтка озатканнар. Квалификацияле эшчеләр фронтка китә. Станокларда оч ялангач көе 14 яше тулмаган балалар, хатын-кызлар эшли. Артур Әбделҗанов та даими рәвештә патриотик тәрбия бирү кирәклеген искәртә. Ул Ажаган предприятиесен җитәкли. Мәктәп инициативаларына һәр вакыт ярдәм итә. Әйтик, Казандагы 64-нче мәктәптә Бөек Ватан сугышы музее эшли. Андагы экспонатларны парламентта тәкъдим иттеләр. Республиканың авыл халкына медицина ярдәме республиканың 27 медицина учреждениесендә, 42 Үзәк район хастаханәсендә, 101 авыл табиб амбулаториясендә күрсәтелә. Җирлекләрдә 1710 фельдшер-акушерлык пункты эшли. Ерак торак пунктларда яшәүчеләргә дәүләт сәламәтлек саклау учреждениеләре базасында 104 күчмә комплекслы медицина бригадасы медицина ярдәме күрсәтә. Законлылык һәм хукук тәртибе комитетында парламентарийлар гамәлдәге коррупциягә каршы туры турында республика законына үзгәрешләрне карады. Югары суд тарафыннан тәкъдим ителгән җәмәгать судьялары кандидатураларын хупладылар. Коррупциягә каршы сәясәтнең төп принципларыннан берсе буларак дәүләт вазифаларын, дәүләт, граждан һәм муниципаль хезмәт вазифаларын биләүче затларның хукукларын һәм ирекләрен чикләүнең мөмкин булуын тану карала. Халык ышанычлылар республикада коррупция торышының аерым мәсьәләләре буенча иҗтимагый фикерне социологик тикшеренүләр аша уздыру кирәклеге турында килештеләр. Дәүләт сөйлеше һәм җирле үзидарә комитеты утырышында депутатлар Үзәк сайлау комиссиясенең быел парламент сайлауларын үткәрүне законнар белән һәм оештыру ягыннан тәэмин итү турындагы мәгълүматын тыңлады. Татарстан Үзәк сайлау комиссиясе рәисе урынбасары Олег Сквордяков республика территориясендә бер үк вакытта бердәм тавыш бирү көнендә 15-нче номерлы Азина округы һәм 24-нче номерлы студентлар округы буенча дәүләт советына өстәмә сайлаулар үткәрелүен искәртте. Торак сәясәте һәм инфраструктура үсеше комитеты ТАТ энергобазасында утырышын үткәрде. Төп мәсьәләләр пассажирлар йөртү, кулланучыларны җылылык, су белән тәэмин итү. Парламент комитеты рәисе Александр Тыгин билгеләп үткәнчә, пассажирлар йөртү буенча халык арасында сораулар күп. Алардан кайберләренә транспорт һәм юл хуҗалыгы министры урынбасары Андрей Егоров җавап бирде. Экология, табигатьтән файдалану, агросәнәгать һәм азык-төлек сәясәте комитеты утырышында республиканың авыл хуҗалыгы тармагын квалификацияле кадрлар белән тәэмин итү мәсьәләләре турында фикер алыштылар. Парламентарийлар җир һәм экология кодексларына үзгәрешләр кертү турындагы закон проектларын, шулай ук урманнардан файдалану турындагы республика законын карады. Бүгенгә менә шулар. Парламент хәбәрләре белән сезне тагын бер атнадан соң таныштырырбыз.